Дуслар, ышанасызмы юкмы, әле кайчан гына экраннар артында мин шушы йолдызны карап үстем. Ә инде менә бүген без турыдан-туры аның белән сөйләшеп утырачакбыз. Сүз җырчы Лилия Гамадинова турында булачак. Лилия, исәнмесез? Исәнмесез. Хәлләрегез ничек? Без бик шат сезне шушы студияда күрергә. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Зур рәхмәт чакыруыгызга. Бик әйбәт, яхшы хәлләр. Яхшы. Менә әүвәл сорап китәсем килә инде сездән. Иҗатыгызда нинди үзгәрешләр бар? Иҗат инде ул минем белән 10 елдан артык. Шул эстрада дигәндә һаман шунда кайныйбыз. Үзгәрешләргә килгәндә яңа җырлар. Менә алаберса яңа җыр эшләү өстендә эш бара. Һәм инде аңа клип төшерергә планлаштырам. Яңалыклардан шул. Стильдәге үзгәрешләргә карасак, мин инде үземә шундый бер яңалык кертергә булдым. Татар халык җырын яздырырга планлаштырам. Бу инде минем беренче тапкыр шулай аранжировкалар белән эшләгән татар халык җыры булачак алаберса. Яхшы, менә булай булган очракта, алдагы тормышта сез менә җырчы буларак онытылудан курыкмыйсызмы? Курыкмыйм, чөнки мин үз-үземә продюсер дигәндәй, күбегез беләдер инде, аңлый, эстрадада өстенлектә торыр өчен бик күп чыгымнар кирәк. Һәм инде шуның өстендә эш бара, күбрәк кенә җырлар яздырырга, күбрәк кенә клиплар, аларны ротацияларга. Бу чыннан да бик зур чыгымнар таләп итә. Һәм инде бары тик эшләргә кирәк. Шуның өстендә булай теге курыкмыйм. Менә ничек дип уйлыйсыз? Яшь артист өчен бүгенге көндә менә эстрадага кирип китер өчен акча булуы мөһимрәкме яисә талантмы? Үзегездә менә чыгымнары зур дидегез бит инде. Әлбәттә, талантлы кешеләр бик күп. Ләкин дә талантка карап тагын акчагыз булса, алай җайлырак, кулайрак эстрадада күренү, чөнки һәр нәрсә акчага теркәлгән, бу секрет түгел. Кызганычка каршы, безнең ротациялар бушка түгел, телевидениедагы клиплар төшерү бушка түгел, җырлар яздыру бушка түгел, аранжировкалар бушка түгел, композиторлар җырларны бушка эшләми. Шуңа күрә бөтенесе дә бизнеска теркәлгән. Әлбәттә, инде яшь артистларга бүгенге көндә эстрадага чыгу бик авыр. Чөнки бөтен нәрсә акча таләп итә. Әгәр дә син сыйфатлы продукт тәкъдим итәсең килсә, бу бит инде шуннан күренә. Артист төплеме, төпсезме чыккан эстрадага. Үзегез ничек кирип киттегез? Элемтәләрме анда, акчамы? Элемтәләр минем бер кайчан да булмады. Минем бер кайчан да үземнең теге продюсер связьлар булмады. Әлбәттә, мин үземнең акчам, теге үзем дигәндә инде минем ирем, тормыш иптәшем башка теге беренче адымнарны ясарга булышты. Ул ярдәм итмәсә, әлбәттә, клиплар да булмас иде, ротациялар да булмас иде. Мин инде 2013 елда беренче тапкыр чыктым эстрадага, җырлар яздырып, клиплар төшереп, аларны ротацияларга җибәреп, һәм инде ротациялар күбәйгән саен сине төрле проектларга чакыралар. Монда инде хит-парадларда катнашасың, хит-парадлардан катнашканда анда җиңү ясасаң сине премияларга чакыралар. Һәм инде бу теге бер-бер артлы связаны, теге шуңа күрә инде финанс яктан булмаса, бу булмас иде. Әлбәттә. Яхшы. Менә медиа кешесе буларак, сез социаль челтәрләрдә дә еш алып барасыз. Менә без карап барабыз, Аллага шөкер. Сез менә йолдызлык шире белән авырдыгызмы заманында? Минем бер кайчан да йолдызлык ширем булмады, чөнки һәрбер минем җиңүем бу зур көч куелган җиңүләр. Булай теге яхшы гына, тиз генә, җайлы гына чыккан нәрсәләр юк иде минем. Һәрбер җиңү, һәрбер премия ул зур көч һәм зур эшләгән җиңүләр. Һәм инде монда йолдызлык шире белән ширләү вакытта юк. Шулай дип өметләнәм инде, әгәр дә комментарийларда язсалар, берәр нәрсә күрсәләр, минем язсыннар, миңа үземә кызык.
Мен өзімше теге Йолдыз Шире белән ширләгән булмады дип уйлыйм. Бер кайчанда. Менә үзегез менә күз тиюдән курыкмыйсызмы ул? Менә шәхси тормышыгызны һаман шагылдырып, анда күп кенә ишенде бар анда кешеләр теге сокланып караучылар да бар. Ну, мин Кара социаль ниләр дә бар. челләрдә күбрәк үземнең иҗатымны чыгарам. Гаиләмне алай теге шәхсән тормышымны бик кыеш чыгармыйм. Ансы бар. Элек күбрәк чыгарганым бар иде. Хәзер инде әз генә яптым бу якны. Күбрәк иҗатымны, үземнең эшемне күрсәтәм социаль челләрдә, тормыш иптәшемне әзрәк күрсәтәм, балаларымны әзрәк күрсәтәм. Бу теге күз тиюдән түгел, бәлки бөтенесен дә күрсәтмәскә дип уйлыйм инде мин шундый фикердә. Һәм инде менә карап киткән инде кызыксындым үзем дә, сез йолдызнамә буенча Арыслан икән. Һәм инде Арысланның шундый бер үзенчәлеге бар, ул үзен лидер итеп күрсәтергә ярата. Сез менә үзегез шәхсән нинди ул? Һәм инде лидер булган очракта гаиләдә кем бар? Дөрестән дә мин Арыслан. Һәм инде лидерлыкны мин бик нык яратам. Кичкенәдән һәрвакытта иң алда булдым. Минем тормыш иптәшем ул да огненный знак, Овен. Һәм без икебез дә лидерлар. Һәм инде монда минем теге күбрәк хатын-кыз буларак шулай хәйләкәрлек уяна. Ул лидер дип мин аны тормышта күрсәтәм һәм ул чыннан да безнең гаиләдә лидер. Ләкин минем үземнең теге эшемдә теге үземә карата мин үземә лидер башка җирдә. Гаиләдә инде мин теге шея диләр бит. Муж голова, жена шея. Шулайрак. Һәм инде тагы да өстәп китәсем килә. Озак еллар буе менә мин сезнең белән сокланып яшим. Инде менә күпме гасырлар, еллар узгандыр инде. Мин әле менә бала идем ул чакта. Сезнең Лилияләр клибын карап үстем мин, чынында. Әле һаман да үзгәрмәгән. Сез сире нидә икән аның? Тормышны яратамдыр. Рәхмәт инде комплиментлар өчен. Мин тормышны яратам. Тормыш белән канәгать булсаң, бу инде гәүдәңә дә чагыладыр. Әгәр дә обидалар, теге үпкәләүләр булмаса, тормыш белән канәгать булсаң, бәхетле булсаң, бу беренчелектә фигурага чагылмый. Безнең бит инде теге полные люди от обиды диләр. Вот обиды, үпкәләүләр, алар менә шул тазалыкка китерә диләр. Мин бәхетледер, Аллага шөкер. Ну, әлбәттә, спорт, диета сыз булмый. Менә косметология чараларына мөрәҗәгать иткәнегез булдымы яки булачакмы әле? Мин гомеремдә бер тапкыр иремне кабарттым. Һәм бер тапкыр күздән. Менә морщиналар алып куйдым. Всё, бер тапкыр бөтен бер нәрсә эшләгәнем юк. Бу минем әле үземнеке бөтенесе дә. Аллага шөкер. Һәм сорап китәсе килә тагы да сезнең приоритетларыгыз нинди ул менә? Гаилә дә бар дисез бит инде, карьерада шул вакытта карьерада кайнысыз. Ничек сез менә аларны нинди дәрәҗәдә куясыз? Әлбәттә, гаилә инде ул беренче урында. Чөнки минем ике яраткан улым бар, тормыш иптәшем бар. Аларны янәшәдә булу минем өчен приоритет. Шул вакытта ук тагын минем эстрададан башка төп эшем бар. Бу күчемсез милек сатып алу, шулай клиентларга булышу. Риэлтор дип атыйлар. Ялгышмасам, сез 20-нче елдан белән шөгыльләнә башладыгыз. 5 ел инде шушы сферада кайныйм. Миңа бу эш бик ошый, клиентларым Аллага шөкер җитәрлек. Һәм инде ансы да бик мөһим тормышымда мин эшемне бик нык яратам. Һәм инде менә иҗатымны да бик нык яратам. Алар беләсезме, алар бер-бер артлы менә шулай как клубочек завязаны. Шулай да гаилә инде бу беренче урында. Киләчәктә лаеклы ялда сез менә нәрсә белән шөгыльләнер идегез? Әгәр дә менә алгарак китсәк. Әлбәттә, җырлар. Бу минем гомер буена теге садиктан бирле җырлыйм. Җырсыз яши алмыйм мин. Мин настоящий меломан. Музыка һәр вакытта минем машинада да, өйдә дә, наушникларда, бөтен җирдә кайда музыканы кушып була, мин гел музыка тыңлыйм. Әлбәттә, җырлардан баш тартмас идем.
Тагын нәрсә белән эшләр идем. Минем вообще хыялым пенсияда, Алла бирсә, диңгездә үз йортым белән шулай яшәү. Белмим, тормышка ашырмы икән, күрербез, Алла бирсә. Нәгә сез менә юл итәргә дә күп яратасыз икән. Әйе. Нинди планнар бар икенче җәйгә кая бармакчы буласыз? Ну, мин яратам һәрбер вакыт теге яңа илләр ачу. Менә инде үземә список төзеп куйдым. Акча кирәк. Акча эшләре кирәк. Ташкан, әйе. Һәм инде улыгызга хәзер инде 17-18 яшьме инде? Олы улыма Ринатка 17 яшь тулды менә күптән түгел. Инде 5 ел монда, 5 ел тегендә дигәндә, бәлки киленнәр дә алып кайтыр. Менә сез әзерме шәхсән? Әлбәттә әзер. Этапка. Ничек тормыш күрсәтер? Иң мөһиме яратып, башы белән сайласын. Менә әби булырга кайчан сез әзер буласыз? Тиртәгә вообще без проблем. Минем өчен Рольне проблема алырга юк. димәк сез әзерме? Әлбәттә. Бүгенге көндә менә социаль челтәрләрдә карасак, әби дигән төшенчә шуны яшь матур хатын-кызлар. Һәм алар әби статусында. Менә мин шундый современный әби булырга планлаштырам. Каблуктан төшмичә генә, матур гына шулай әби булырга җыенам. Алла бирсә. Тормыш күрсәтер. Яхшы, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмә өчен. Мин бик шат идем сездән шундый җаваплар алырга. Алдагы тормышта да шулай менә күрешергә язсын. Амин, шулай. Рәхмәт сезгә.